Республикада иҗтимагый киңлекләр проектын тормышка ашыру бара белгәнебезчә. Арчадагы Үзәк урам, коммуна урамнары инде төзекләндерелде. Быел 15 апрельдән 30 апрель аралыгында Татарстан дәүләт порталында очраштыру узачак. Менә шул уңайдан без Җиһангирлар паркы проектының авторларының берсе булган Хәлил Гайнетдинов белән бүген әңгәмә оештырачакбыз. Исәнмесез, Хәлил Шәйхәнәрәевич. Шул турыда безгә әлеге проект турында әзрәк сөйләп китсәгез иде. Аның тарихы кызыклы. Без 2006 елда Космосна зовет Җиһангиры исемле китап яза башлаган идек. Һәм без аны 2011 елны тәмамладык. Менә 2013 елда ул нәшер ителгән. Шушы китапта инде без үзебезнең Җиһангирлар оешмасы проектлары нигезендә шушы агачларны утырту буенча эшне башлаган идек. Минем кызым Гөлсинә Гайнетдинова ул вакытта Арчаның беренче мәктәбендә укыган чорда укучы яшьләр бөтен Россия конкурсында катнашты. Звездная эстафета дип атала торган. Аны Центр подготовки космонавтов, космонавтларына әзерли торган Гагарин исемендәге үзәк уздырган иде. Һәм шул проектлар арасында Сады Элиса Җиһангиров дигән проект бар иде. Һәм шул проект белән 5нче урынны алдык без. Шуннан соң инде безнең Татарстанда парклар һәм скверлар проекты елы игълан ителгәч 2015 елны. Мин ул чорда Кенәр мәктәбендә эшли идем. Без менә шушы Кенәрдә Җиһангирлар паркы проектын булдырдык. Шуның эскизный проектын аны Дмитриев Николай Михайлович мастерскойында башкардылар. Шушы бик матур проект ул. Аны эшләп һәм шушы ярышларда 2015 елдан бирле без катнаштык. Һәм шушы тавыш бергәндә без Арчага гына Арча беренче урын ала иде, без икенче урын ала идек. Менә шушлай 2023 елга килеп җиттек без икенче урында. Һәм ниһаять инде быел безнең җиңәргә сәбәбебез бар. Аңа тикле без Арчаның стадионында да Җиһангирлар аллеясы булдырган идек. Бу аллеяны без багышладык. Безнең Татарстанның бердән-бер космонавты Рыжиков Сергей Николаевич ышкан көнне 2016 елның 19 октябрендә шушы аллеяны ачкан идек. 2014 елны без Казанның паркында Крылья Советов, Советлар канаты паркында кедрлар һәм юкәләр һәм миләшләр утырткан идек. Менә шушы эш шулай башланды. Ниһаять быел бу проект тормышка ашыр дип уйлыйбыз. Кенәр авылында булачак парк турында, проекты турында тагын да тулырак әйтеп китегезче. Рәхмәт. Бу парк ул Кенәрнең мәктәп бинасы кырында һәм мәдәният йорты бинасы артында, анда 1 гектардан артык җир бар. Менә шул җирдә без шушындый парк булдырырга планлаштырабыз. Анда безнең Кояш системасы планеталары күрсәтелгән. Уртада әлбәттә безнең җиребез. Анда безнең зур стелла планлаштырылган. Ул стелла Мәскәүнең космонавтларга багышланган паркы стилендә эшләнгән. Һәм шушы стелланың башында ракета. Шушы стелла үзе Кояш чыккачтан ул үзе Кояш сәгате булып күрсәтеп тора вакытны. Һәм монда менә җирдән җир, ай, төрле менә безнең планеталар, әйтик Венера, Марс планеталары урнаштырылган. Алар бер-берсе белән шушындый юллар белән бәйләнгәннәр. Һәм бу юллар үзенчә космик законы буенча ул число Фибоначчи дип атала. Менә шушы закон буенча спираль формасында эшләнгән. Һәм аны икенче төрле әле спираль улитки или яки золотое сечение дип
атыйлар. Менә шушы космик законнар нигезендә эшләнгән бу проект. Монда инде билгеле yol zonası, oyun zonası балалар белән яшьләр ял итәргә мөмкинчелек барлыкка килә. Һәм олы яшьтәге кешеләрдә кенәр безнең бит инде ул данлыклы зур авылыбыз, Арчадан кала икенче урында. Заманында ул район үзәге булган. Шуңа күрә бу кенәргә бик кирәк шушындай парк булыр дип уйлыйбыз. Күпме киңлекне алып торачак, билгелеме әле аның мәйданы? Мәйданы аның 1 гектардан артык мәйданы. Менә арттагы паркны инде алып торачак булыймы? Анда мәдәният йорты артында. Әйе. Заманында ул Ленин бакчасы булган, анда картайган инде ул агачлар да, анда элек үзенә күрә шундый парк булган ул. Әмма аны менә торгызырга кирәк. Шунысы да бит кызыклы. Ул кенәр безнең Мари шигендә урнашкан, анда менә хәзер Мари территориясыннан килеп кергәндә үк шушындай зур матур парк булса, ул Арчаның, Татарстанның бер йөзе булып тора торган шундай парк булыр дип ышанам. Кенәр мәктәбендә эшләдек дидегез сез, әйме? Анда да ягышмасам дидер космос белән бәйле пишмаклар ачылган иде. Мин анда Зихангерлар хәрәкәте оештырып, шушы кенәр балалары белән анда төрле чаралар уздырдык. Шул рәттән без мәктәп бакчасында Терешкова аллеясы булдырдык, шияләр утырттык. Анда шулай ук кенәр шунысы белән танылган ул данлыклы. Анда заманында Хакимов Марс Гарифович туа һәм кенәр мәктәбен тәмамлый. Ул хәрби хезмәт итә төрле урыннарда, Советлар Союзында, Германияда, Чехословакиядә, һәм менә соңгы елларда ул эшли башлый данлыклы безнең Звездный городокта космонавтлар әзерли торган. Менә шушы ул дәрәҗәле урында полковник була. Аны да искә алып без кенәрләрнең гомумән Арча районының татарларның керткән өлеше менә бу Советлар Союзының, Россиянең космик юнәлешендә казанышларында Арча шәхсләрендә урыны бар. Көннәрне бит инде без 12 апрель Гагарин көне дип бик зурлап Арча районында без аны күп еллар инде уздырып киләбез. 12 апрельдә бездә Казаннан зур кунаклар да килде. Олар үзләре менә шаһит булдылар инде. Монда безнең төрле чаралар узды. Музейда экспозиция безнең 2 ел инде дәвам итә менә. Шуннан соң мәктәп укучылар сарайында безнең ракеталар очыру булды, аның ярышы булды. Ул бик төрле мәктәпләрдән, уннан артык мәктәптән килгәннәр иде. Анда шундай киеренке ярыш булды. Ракеталар очты. Шуннан соң спорт комплекста безнең 7 апрельдә Зихангерлар бәйгесе булган иде. 10 апрельдә футбол командалары монда төрле районнардан килеп Арчада ярышлар булды. Аларны без кутладык. Менә шушы бәйрәм белән. Аннан соң без кенәргә барып мәктәп эше белән таныштык. Анда бигрәк тә аеруча бик әзерләнгәннәр. Анда инсценировка да булды, Гагарин да булды. Ниһаят апа белән Румия бәрәңге утыртканнарында, алар ничек Гагаринны каршы алганнарында шуларны да күрсәттеләр. Бик матур гына чыгышлар булды. Кунаклар арасында безнең космоска җыена торган Фәрит Аюпов, безнең эшмәкәр дә кунакка килгән, ул да карап китте. Аннан соң инде сәнгать мәктәбендә бик зур космик темасына багышланган концерт булды. Әле атна 10 көн дәврендә монда 34 мәктәп, 3 көллият, калган уку йортлары, мәдәният оешмалары бик зур матур шундый эш уздырдылар. Шунысы да кызыклы. Безнең быел бит менә узган елда җәй көне 22 августта зур киңәшмә булды безнең районда. Һәм ул киңәшмәдә безнең
Учрашууда район жетекчиси Илшат Габдулфатович Нуриев да катнашты. Ол өзенең чыгышында Жихангирлар хәрәкәтенә шушындый район жетекчелегенең уңай карашын, шундый менә ярдәмен күрсәтү ниятен әйтте, белдерде. Һәм бу юнәлештә без эшлибез дип безне ул канатландырды. Һәм без ел дәверендә һәрбер уку йортында районның уздырдык Жихангирлар марафоны. Ай сайын безнең төрле чаралар булды. Сентябрьдә ул Циолковскийның юбилеена багышланган иде. Октябрь аенда беренче ясалма Ярчингә, ноябрь аенда без Буран энергия проектына менә шулай һәрбер ай сайын һәрбер мәктәп шулай эшләгәч, безнең апрель аенда бик матур шундый чаралар булды, бәйрәм булды. Чын Гагарин бәйрәме булды. Шунысын да әйтәсем килә. 8 апрельдә безнең бит әле Гагарин ярминкәсе булды. Анда безнең бит әле утырту бәрәңгесе саттылар, төп товар булып инде. Ансы да аның символы менә Гагарин Исмиловка авылына, Саратов өлкәсенә төшкәндә, татар хатыны Әнихаят апа үзенең оныгы Румия белән бәрәңге утырталар. Ул безгә менә шушындый татарлар белән бәйләнеш беренчедән, икенчедән безгә Арча халкына, безнең Татарстан халкына, әйтик, Россия халкына шундый кичәтмә. Гагарин көне булганда утырту бәрәңгесен әзерләргә кирәк инде. Символично булган инде. Бик символично. Менә шундый чаралар, бик матур чаралар узды. Яхшы, бик зур рәхмәт сезгә. Минем әлбәттә райондашларга әйтәсем килә, тавышларыгызны безнең Жихангирлар паркына бирегез. Без Арча районында, Арчаның үзәгендә күп шушындый ял итү урыннары инде булдырдык. Хәзер менә район авылларында да шундый парклар булса бик әйбәт булыр иде. Сүзләрегезгә, теләкләрегезгә кушылабыз. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт сезгә.